41-нче янгын сөндерү бүлегендә ачык ишекләр көне татар гимназиясе һәм 4-нче мәктәпнең 6-нчы сыйныфлар укучыларын бергә янгын сөндерүчеләр хезмәте белән якыннан таныштырырга алып килделәр. Кунакларны дәүләт янгын күзәтчелеге бүлеге хезмәткәрләре каршы алды. Икемендә 16-нчы ел гадәттән тыш хәлләр министрлыгы тарафыннан янгыннан саклану елы дип игълан ителгән. Бүгенге экскурсия шушы ел кысаларында үткәреләчәк чараларның берсе. В пожарных частях на данный момент в данный период проходят дни открытых дверей, также проводим мероприятия в школах. Это рассказываем историю про пожарную охрану, про работу пожарных, потом про учебные заведения, которые находятся на территории Российской Федерации, какие критерии при поступлении в эти учебные заведения. 41-нче янгын сөндерү бүлеге башлыгы урынбасары Юрий Глушков балаларны янгын сөндерү машинасының техник мөмкинлекләре һәм башка җиһазлар белән таныштыра. Здесь вот есть у нас машины для дымоудаления, для создания подпора воздуха где-то в подвальных помещениях или в квартирах, да, когда идет горение, там создается очень большое сильное задымление, и видимость там нулевая. И чтобы дым как-то удалить, допустим, можно открыть форточку, поставить на входе вот этот дымосос, он будет создавать подпор воздуха, и при помощи его будет более быстрое дымоудаление из помещения. Бүлек башлыча янгын күзәтчелеге белән шөгыльләнә. Предприятие һәм оешма учреждениеләрдә янгын куркынычсызлыгы таләпләренең үтәлешен тикшерә, кисәтү чаралары үткәрә, янгыннар буенча тикшерү эшләре алып бара. Кирәк чакта ут белән көрәшергә дә чыгалар. Анда төрле хәлләргә юлыгырга мөмкин. Тиз арада югары катларда яшәүчеләргә ярдәм итәргә, ут эчендә яисә бүленеп калучыларны коткару хәстәрен күрергә кирәк. Шуңа күрә хезмәткәрләр физик яктан көчле әзерлекле булырга тиеш. Янгын сөндерүчеләр юл хәрәкәтләре булганда да тиз арада ярдәмгә килеп җитәләр. Кайчак зыян күрүчеләрне машинаны кисеп алырга туры килә. Экскурсиянең тагын бер кызыклы өлеше күбек ярдәмендә учак сөндерү булды. Малайлар һәм кызлар янгын сөндерүче абыйларының тиз һәм җитез төгәл хәрәкәтләрен күзәттеләр. Именлек кагыйдәләрен өйдә дә, урамда да, су буйларында, транспортта хәрәкәт иткәндә дә истә тотарга кирәк. Янгын чыккан очракта иң беренче чиратта сәламәтлегеңне һәм гомереңне саклап калу өчен тиз арада куркыныч янаган бинадан чыгу юлын карау киңәш ителә. Экскурсия балалар өчен шушындый файдалы мәгълүматларга бай булды, күтәренке рухта узды.